беләсез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Бүген безнең программада Чүпрәле районы Зурчынлы авылындагы Рауил Бикчуров хуҗалыгында Рамис Сафин булып кайтты. Күп йөрергә кирәк, иртәтергә кирәк, соң ятырга кирәк, эшләргә кирәк. Казанда ябык форматта җылак фильмын күрсәттеләр. Siz белән килгәнсез. Барыгызга да искиткеч зур рәхмәт. Миңа хөрмәтегез өчен. Төньяк Казахстанның Петропавловск шәһәрендә гомер итүче уңган булган Рәмзия Мардвинцева. Закончила училище швейное, работала швеей, работала в завкройном цеху, в ватном, все цеха обошла. Была резервисткой даже. Шитье никак от меня не отходит. Шитьем занимаюсь. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам итәрәм. Соңгы елларда республикабызның башка төбәкләр белән чиктәш районнарында яшәүче авыл эшмәкәрләре күршеләрендә дистә еллар буе эшкәртелми яткан җирләрне арендага алып, игенигә, чөгендер үстерә башлады. Ташландык тирлек фермаларын төзекләндереп, анда мал-туар, кыш-кырт үрчетәләр. Чүпрәле районы Зурчынлы авылындагы Рауил Бикчуров шундый уңганнарның берсе. Ул бүген туган авылындагы басуларда гына түгел, Ульяновский өлкәсенең Чынлы районындагы җирләрендә дә хезмәт итә. Бу тыңгысыз эшмәкәрнең крестьян-фермер хуҗалыгында безнең үз хәбәрчебез Рамис Сафин да булып кайтты. 1920 елга кадәр Сембер губернасына кергән хәзерге Чүпрәле районындагы Зурчынлы халык телендә аны ярамай дип тә йөртәләр. Ульян шәһәреннән нибары 60 чакрымда урнашкан. Шуңа күрә элек-электән һәр төрле хуҗалык, көнкүрешләре, сәүдә эшләре дә бар тик Ульян шәһәре алып барылган. Ике төбәк арасындагы бу элемтәләр һәм үзара хезмәттәшлек әле бүген дә уңышлы гына дәвам итә. Чүпрәлеләрнең байтагы Ульянскида яши һәм эшли. Үткен һәм тырышлары хәтта күрше кырларында иген-игә мал-туар асрый. Зурчынлыдан Рауил Бикчуров шуларның берсе. 90нчы еллардагы булганчык бер чорда Рауил әби-бабалары, әти-әниләре яшәгән һәм шунда җирләнгән авыл юкка чыкмасын, кешеләре эшле һәм икмәкле булсын дип колхозлар таралганда Зурчынлыда крестьян-фермер хуҗалыгы оештыра. Һәм беренче эшләрнең иң мөһим итеп, авыл кырындагы чишмәлекләрне чистартып, су саклагыч төзүне үзенә максат итеп куя. Рауил Бикчуров Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгының байтак кына программаларында керә. 2 плотина ясадык. Менә безнең республиканың башлыкларына, президентка, аннан соң правительствога рәхмәт, Минсельхозга, 50 миллионлык программага кертеп безне менә и 2 плотина төзедек инде. Рауил байтак кына авылдашларының пай җирләрен арендага ала, кайберләре үз җир кишәрекләрен сатып та бирә. Эшләү өчен җир җитмәгәнлектән ул моннан берничә ел элек күрше Ульяновск өлкәсенең Чынлы районындагы 500 гектар җирен ала. Хәзер еллар буе эшкәртелмәгән басуларда кабат иген үсә. Быел яңгырсыз коры ел булса да, заманча эшкәртелгән һәм сугарылган кайбер кырларда 50 центнердан да артык иген чыга. Мелиорациянең файдасы бик зур. Менә бу ел bir tamamada da desek diriz bulmaz indi, zasukhu buldu indi bizde. Çeyis объявили по району. Ну, менә бу мелиорациянең файдасы программалар эшләү, республикага бик зур и хуҗалыкларга бик зур экономический поддержка, файда китерә инде. Безнең монда 5 агрегат, Казанка агрегаты 5 агрегат, 2 плотина, 500 мең нигә кубка. Югары уңыш алу өчен еллар дәвамында кулланылган техниканы вакытында яңартырга, заманчаларын алырга кирәк. Узган елны әлеге хуҗалык 50 миллион сумлык яңа техника алган. Быел тагын 35 миллион сум акча тотканнар. Механизаторларда хәзерге техникада эш майлаган кебек бара диләр. Пассивный пускал совсем башкатылып бит инде. Кондиционер бар, радиосы бар. Эшләргә җиңел, рульләр җиңел, бөтен эшләр нормальный. 14 ел киста эшләдем. Хармони бу комбайнда 10 ел инде, менә 10 сезон эшлим. Раулавы үзенә КФга Бикчуровка алды да, шунда сразу 2 комбайн, 2 эшлибез инде 10 ел. Сер түгел, һәр кем тырышып эшләгәч, аның акчасын да санарга ярата. Тәҗрибәле фермер Рауил Бикчуров ике арадагы алып сатарларга урын калдырмас өчен кыйммәт булса да андыр табагына иген чистарткыч һәм иген киптерү җайланмалары алып куйган. Бер ашлык киптергеч кенә дә хуҗалыкка 22 миллион сумга төшкән. Киптермичә кенә зерновой-зернобавыйлар затсан, элеваторда бик күп сушка için акча алалар, анда үзеңә икмәк тапшырган өчен копейка гына кала инде. Шуңа күрә аның киптереп тапшырудан да файдасы яхшырак юлы юктыр дип уйлыйм мин. Көнбагышны 2 мәртәбә бәясе арта. Менә өченче ел көнбагышны саттык без 22 сум 50 тиеннән саткан идек. 25 сумга менде аннан соң
Үзебездә калдырып киптереп сатканнан соң без 50 сумга саттык аны. Техника кыйммәт иген бәясе бик арзан булса да, авыл кешесе сер бирми. Россия Федерациясында халыкны җитәрлек, даже чит илгә чыгарып сатырлык продукцияны фермерлар үзләре генә җитештерә ала. Фермерлар җитештергән продукцияның качествосы бердән әйбәт. Үзенә диеп эшли, агрохолдинглар, алар менә бүгенге көн белән генә эшләр алар. Прибыльне бүген күбрәк алырга, хоп иттерергә, аннарсын шуннан дәүләттән күп субсидия алырга, авылның инфраструктурасын алар, халыкка, авылга, халыкның инфраструктурасына бернинди внимание бирмиләр алар. Бүгенге көндә Бикчуров крестьян хуҗалыгы башлыча игенчелек белән шөгыльләнә. Башаклы культуралардан тыш 400 гектарда шикәр чыгындырды үстерә. Быел кырлык ел була карамастан поливной агрегатлар эшли, казанка җиделәр. Шулар ярдәмендә сиптереп, уңышны күбрәк тырышабыз инде. Сипкән кырларда кичкенә кишер шикелле. Равил булганна канагать булып кул кушырып утыра торган татар түгел. Бүген ул авыл янындагы сугыштан соң утыртылган алмагач бакчасын яңарту эшенә керешкән. 60-70 ел элек утырткан карт алмагачларны казып алып, 40 гектар мәйданда яңа сортлы җиләк җимеш агачлары утыртырга уйлый. Су сибәр өчен ясалма күлдә казыта. Монда плотина була, капельное орошение, 5 гектар малина, 5 гектар смородина, 2 гектар Виктория, калганнары өч төрле сорт алмагач була. Күп еллык хезмәт һәм тормыш тәҗрибәсе булган Равил Бикчуровның үз яшәү рәвеше бар. Хәрәкәттә бәрәкәт диләр ылы яшьтәге кешеләр, шулай бит. Шуңа күрә күп йөрергә кирәк, иртә торырга кирәк, соң ятырга кирәк, эшләргә кирәк, и тырышып эшләргә кирәк. Көн үтсенгә генә йөргән кеше ул бер качанда аның мәрхәмәте дә булмый, уңышы да булмый, аның яше дә булмый. Чүпрәле районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Медәрисов, татарлар. Казанда ябык форматта «Җилак» фильмын күрсәттеләр. Ул Россиянең һәм Татарстан Республикасының халык артисты Габдулла Тукай премиясе иясе Әсхәр Шакировка багышланган. Фильмда артистның язмышы, иҗади тормышы чагылдырыла. Премьераны карарга татар зыялылары, артистлары һәм журналистлар килгән иде. Фырсаттан файдаланып, татарның асыл улы, милли җанлы шәхес Әсхәр Шакиров турында фильмны безнең төшерү төркеме дә карап кайтты. Aziz milletleşlerim, elbette benim bunda oturup sitten karagan derlen çıkaragındı. Onu köngülde bir siz buna kilyensiz. Barınızga da iz gitkeş zor rahmet bana hürmetiniz için. Şıraşırga yazsın, bir zor rahmet. Татар җанлы шәхес Әсхәр Шакиров сүзен кыска тотты. Һәр вакыттагыча милләтенә яратып, хөрмәт итеп мөрәҗәгать итте ул. Ә бит 9нчы дистәне ваклаучы шәхес, бөек артистыбызның үз гомерендә кичергәннәре дә, күңелендә генә саклап йөрткән уй фикерләре дә шактый. Ә алар белән ул фильм аша бүлеште. Bir kata varıp, ulemi kendi yatkın çağında, eğer isen kalsam, uzun turunda uzun söylep kaldıramadı deyip söz vergen idim. Сәгать ярымлык фильмда Россия һәм Татарстан Республикасының халык артисты милләт дигәндә фикерен курыкмыйча әйтеп бирүче Улпат шәхеснең тормышын күрсәтеп ачып бетереп булмый билгеле. Тик шунысы мөһим, үзе исән вакытта андый шәхесләрне күрсәтеп калу кирәк. Без татар халкы, безнең милләтне шәхесләр тәрбияли. Ә шәхесне гаилә һәм нәсел җирлек тәрбияли. Менә шуңа күрә дә менә мондый фильмнарны карап, үзебезчә нәтиҗә чыгарып үзебез өчен һәм инде шәхесләрне һәр милләтне менә бит безнең нинди карап үрнәк алырлык кешеләребез бар. Шуңа күрә шәхесләр турында фильмнар күбрәк булсын иде дигән теләктә каласы килә минем. Идеясы моның бик кызык барлыкка килде. Вакытында Әсгар абый Шакиров инде мине үзенең юбилеена чакырган иде. Һәм анда бик башында, киришендә зур монолог сөйләде. Мен бик шат икенче көнне мен аңа эндәштем. Мен әйтәм, шуның хәтле көчле монолог. Бу үзе бер документаль фильм өчен уже текст дип инде. Шундан соң күпмедер вакыттан соң Әсгар абый миңа эндәште. Миңа дип инде эндәште. Кашын чыра башлыйбыз дип. Һәммә маша әйтеп, бәлки шаярып әйткән булгандыр, ләкин мен шундан кузгалып китте ул безнең шушы эшкә тотыну.
Фильмны Әсгар Шакировның туган ягында Ознакай районында да, Казанда да төшергәннәр. Рольләргә Татарстанда чыккан фильмнарда күз күреп ияләшмәгән артистлар сайлап алынган. Әсгар Шакировның әтисе ролен уйнарга Минзәлә театрыннан, геройның бала чагын Әтнә театры артистларының улы, яшь чагын уйнарга Башкортстан театрыннан артистлар чакырылган. Әсгар абыйның яшь чагын уйнадым инде. 18-20 чагын. Шул ул рольгә керү иң башта авыр булды инде. Белеп бетермисем театр белән барыбер кино ул аерылып тора. Әсгар абыйның күп кенә видео язмаларын карадым мин YouTube эшелтәреннән дигәндәй интернеттан инде. Һәм шул Әсгар абыйның тормышын укып керергә тырыштым. Кирдемме, кирмәдем, ансын мин үзем 100% әйтә алмыйм. Шуңа күрә аларны тамашачылардан сорарга кирәк. Фотограф роле, анда шундый бер эпизодический гына роль минем. Анда бераз сүзләр дә бирдең алмас миңа шанып, ярый башкарысын килеп чыгарды инде. Шул бик җиңел булды, бик шул килгәч инде башта сөйләштек, нинди фикерләр, нинди уйлар, нәрсәләр җиткерергә. Шул сөйләштек, ниттек тә инде локациясына баргач, бик тиз, бик җиңел генә безнең шул сәхнәне төшердек. Ничектер күтәренке кайфлар иде, җиңел булды. Фильм ни өчен җылак дип аталуын тамашачы аны карагач аңлаячак. Монда Әсгар Шакиров тормышыннан кызыклы мизгелләрне күрергә мөмкин. Ә финалда аның милләт турында уйланулары. Әлеге җылак фильмында ул шәхес буларак татар дөньясында формалашкан Әсгар абый Шакировның язмышы белән бер рәттән татар язмышында чагылдыра дип әйтер идем. Чөнки менә һәрбер милләт үзенең шәхесләрен инде исән чагында яшь буынга да, киң җәмәгатьчелеккә дә төрле юллар белән күрсәтү белү зарури. Һәм иң үтемле юлларның берсе, әлбәттә, һәм бигрәк тә хәзерге заманда ул интернет киңлекләр белән бер рәттән кинематография аркылы. Фильмны әлегә ябык форматта гына күрсәттеләр. Фикерләрне тыңлаганнан соң төзәтмәләр кертергә планлаштыралар. Ул Казан мөселман кинофестиваленең финалына да үткән. Сентябрьдә җылак фильмын кинофестивальдә карарга мөмкин булачак. Аннан соң төрле район, шәһәрләр, төбәкләргә прокатка чыгарырга ниятлиләр. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Төньяк Казахстанның Петропавловский шәһәрендә гомер итүче уңган булган Рәмзия Мардвинцева. Закончила училище швейное, работала швеей, работала в завкройном цеху, в ватном, все цеха обошла. Была резервисткой даже. Шитье никак от меня не отходит. Шитьем занимаюсь. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам итәм. Безнең бар яклапта килгән, уңган, алтын куллы, башкарган һәр эшенә күңел җылысын салучы, яше картына матур үрнәк күрсәтеп яши белүче милләттәшләребез бар. Киләсе сюжетыбыз әлеге сыйфатларга тулысынча ия шәхесләрнең берсе. Төньяк Казахстанның Петропавловский шәһәрендә гомер итүче Рәмзия Мардвинцева хакында. Матур камзуллар, шигелгән түбәтәйләр, күлмәкләр һәм сарафаннар. Рәмзия Әхмәт кызы Төньяк Казахстан өлкәсенең дуслык татар-башкорт үзәге активисты. Көнчыгыш биюләре һәм милли кием тегү белән мавыга. Пандемия һәм изоляция вакытында баш киеме дә тегә башлый. Аның түбәтәй калфакларын күреп, яшь кызлар да, олы яшьтәге апалар да яратып ала икән. Моннан тыш, чалма формасындагыларын да тегә Рәмзия ханым. В пандемию я стала покупать каркасы, и на эти каркасы я вот пришивала бархат, велюр, только стрейч. На такие тюбетейки идет только стрейч, он очень хорошо шьется. И на куклу вот сшила тоже камзол, тюбетеечки, и детские тюбетейки, вот и взрослые у меня тюбетеечки. Сама вот выдумываю все это, рисунки, все вот, что приклеиваю, я все вырезаю. Покупаю платье какое-нибудь такое блестящее, и я с него вырезаю рисунки и пришиваю на тюбетеечки. В этом году я начала шить челмы. Вот челма шьется с шарфика, шарфик сшивается, и все, и получается челма. Рәмзия ханымның коллекциясендә татар костюмнар гына түгел, башка халыкларның көнчыгыш киемнәре дә бар. Бәйрәм бизәкләрен ул хатын-кызлар һәм балалар өчен дә ясый. Аның өчен кием тегү хобби гына түгел, ә һөнәре буенча белем алу һәм озак еллар фабрикада эшләү. Закончила училище швейное, работала швеей, работала в завкройном цеху, в ватном, все цеха обошла. Была резервисткой даже,
И потом вскоре я поступила на завод Кирова. У меня мама там 30 лет проработала мастером. Я там проработала 15 лет. И вот шитье никак от меня не отходит. Шитьем занимаюсь. Бүген ул лайыклы ялда, шуңа күрә буш вакытларында үзен татар-башкорт үзәгендә иҗат һәм иҗтимагый эшчәнлеккә багышлый. Һәр нәрсәдә аңа тормыш иптәше ярдәм итә. Шул исәптән аш бүлмәсе эше буенча да ул башлык. Очень аккуратная женщина, очень добрая, очень внимательная. И все, что положено подруге жизни, она все делает исключительно. Дома у нас все по распорядку. Я отвечаю за питание, за поварские дела, она за порядок, за чистоту. И все это в купе, все это обоим нравится. Татарларның милли бәйрәмнәре Рәмзия Әхмәт кызының тормышында зур урын алып тора. Шуңа күрә ул Сабан туйга иҗади номер белән генә килми, үз эшләнмәләрен күргәзмәгә дә куя. Аның эшләрен милли бәйрәмебез Сабан туйны шатланып каршы алучы бәйрәм кунакларында күреп була. Адилат Хубатова, Баржан Кажаканов, Татарлар, Петропавловск шәһәре, Казахстан. Тарихи кадр сәхифәсендә вакыт агышын 20 елга шигереп, республика телевидениесенең тарихындагы истәлекле вакыйгаларны барлыйбыз. Сүзебез нигездә милли республикалар арасында беренчеләрдән булып Татарстанның дөнья медиа киңлегендә заманча итеп татар һәм рус телләрендә тапшырулар күрсәтә торган ТНВ Спутник каналына багышлана. Сүз хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллинга. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. ТНВның 20 еллыгына багышланган сүземне дәвам иттерәм. Хөрмәтле тамашачылар, мәгълүм булганча 2006 ел республикада әдәбият һәм сәнгать елы дип игълан ителгән иде. Шул уңайдан үтәлергә тиешле планнар төзелде. ТНВ коллективы да тамашачылар безнең тапшыруларны программа аша гына түгел, көндәлек аралашканда Üstelde алар белән тулырак танышу өчен менә шундый өстәл календары чыгарды. Әйдәгез календарның сәхифәләренә күз салыйк әле. 7 көн атналык тапшыруларын алып баручы ТНВның генераль директоры Илшат Әминовның сәламләве белән ачыла. Аннан соң һәр көнне иртән тамашачылар көтеп алган хәерле иртә Татарстан, Доброе утро Татарстан тапшырын әзерләүчеләрне күргән мөмкин. Һәр каналның умыртка баганасы буларак кабул ителгән информацион тапшыру редакциясеннән бүген хәбәр, иртәгә тарих дип эшләгән Татарстан хәбәрләре, Новости Татарстан хезмәтләрен күргән мөмкин. Авторлык программасы булган күренекле журналистларның хезмәтенә алар алып барган тапшыру турында тулырак әйтергә мөмкин. Мәсәлән, көндәлек тормышта көн кадагында булган иң кыю мәсьәләләрне, иң кирәкле мәсьәләләрне күтәреп чыгыш, ачыктан-ачык сөйләшү оештырган Илфат Фәйзрахмановның әйбәт-гайбәт тапшыруы тамашачылар бик әйбәт кабул иттеләр. Республика дәрәҗәсендә сәнәгать, бизнес темаларын яктыртканда Тимур Бекмурзинны, республикабызда мәдәният тормышына багышланган тапшыруларны алып барган Замира Рәҗәпованы, 7 йолдыз хит парадын тәкъдим итүче Илнур Фәйзрахмановны, тормышка яңаша караш дип янып йөрүче яшьләрне, кичке әкиятләр белән күпме сабыйларның мәхәббәтен казанган Әлфинур Хисамины да, инде рәхәтләнеп мультфильмлар күрсәтеп утыручы Аделне карап сокланасың гына. Инде спорт дисәң Дмитрий Нестеровтан башка булмый. Бу елны танылган шәхесләр белән бик мәгънәле әңгәмәләр оештырган
Салават Фатхетдиновның тапшыруы ғажайып қызық иде. Сүз уңайында әйтем, 2006 елда Жырлы Ғали тапшыру үзенең 5 еллыгын билгеләп үтте. Жырлы Ғали тапшыруын халық инде һәр вакыт көтеп аладыр. Шуннан да бу Айдар Фәзрахмановның ихлас күңелдән башкарган зур хезмәте кабул ителде. Әйдәгез, хәзер шушы тапшырудан кайбер сәхифәләргә күз салыйк. Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Sizlar har biringizga ko'pdan ko'p shu qaynar salomlar yo'llaymiz. Jırlı Ғали topshiruvi, g'azalli topshirular bilan bir ratdan Tatar jir ham muzika san'atida zo'r obro' qozongan shaxslar bilan tanishtirib boradi. 60-70 yillar Tatariston radiosundan eskitkich motor jırlar yang'ir turgan edi. Shu jırlarning yozuvchi, muzikant, avtor Talg'at Valiyev bugun Jırlı Ғали topshiruvida. Jırlı Ғали, 75 yıllar Tatar Davlat Pedagogiya İnstitutuna muzika fakultetinde konsertlar vaktinde 4 yaş kız başkarında Talg'at abining eskitkish kishki qozon o'tlari degan jiri yang'iri. O jiri birgina tovushda tugul, u ko'p tovushqa, 4 tovushqa yang'iri. O zamonlarda mana shulay bir necha tovushqa jirlar bek populyar edi. O yosh qizlar bugun bizning topshiruvimizda, bugun ular Jırlı Ғали topshiruvida. Endi ular qizlar tugul, ular hozir hurmatli xonimlar, hozir biz ularning o'ylarini, fikrlarini, tilaklarini tinglaymiz. Ham endi albatta kishki qozon o'tlari yang'iri. Hürmetli tamaşaçılar, 2006 yıl için çıkarılgan işten kalendarı DNB tamaşaçılar için özüne göre bir istelik bulup saklana. Тапшыруыбызны Ринат Харис шигыреннән үзек белән тәмамлыйбыз. Кеше кайчан матур була? Кеше матур шул вакыт, иле өчен, халкы өчен яшәгәндә җан атып. Замананың авырлыгын җилкәсенә алганда, олы данга ирешеп тә, кеше булып калганда. Матур кешеләр булыйк, милләттәшләр, сау булыгыз.